Камал театрында иң үзенчәлекле премьера 7 апрельдә Академия театр сәхнәсендә Илдар Юзеев әсәре буенча куелган «Ак калфагым төшердем кулдан» спектакле тәкъдим итәчәк режиссеры Фәрит Бикчәнтәев. Тамашачы үзгә формат белән очрашырга тиеш. Сәхнәдә ток-шоу оештырыла. Мондый экспериментларга бүгенге көн театр сөюче әзер микән соң, һәм аны нәрсә хакында уйланырга мәҗбүр итәчәкләр. Бу турыда Динә Хәсәметдинова. Театр үзе бер сихри хисләргә бай дөнья. Тамашачы драма, трагедия, комедияләргә йөрергә күнекте. Ләкин бу юлы Камал театры сәхнәсендә куелачак әсәр иң беренче чиратта үзенең форматы белән шаккатырга җыена. Ут, камера, мотор. Театр сәхнәсендә телевизион ток-шоу башлана. «Ак калфагым төшердем кулдан» спектакле шулай тәкъдим ителә. Ике ил, Америка һәм Советлар Союзы татарлары арасында телекупер корылган. Монда бардашын телевизион тапшыру форматында спектакльгә килүче үзен тамашачы түгел, анда катнашучы буларак хис итә. Бүтән вакыйгалар реаль вакытта һәм кабатланмас сыман. Илдар Юзеев 80нче елларда популяр булган телекупер тапшыруларга нигезләнеп хыялындагы телекуперны тудыра. Америкада яшәүче татарлар Россиядәге милләттәшләре белән замана технологияләре аркылы аралаша. Шул чакта иң четерекле сораулар килеп туады. Безнең милләтебез нишли, кая бара, кая тәгәри бу дөнья һәм татарга нишләргә, теле белән, гореф-гадәтләре белән, дине белән. Бүгенге көндә менә шушы сораулар, менә шушы сюжетка корылган сораулар, алар әлегә дә актуаль, я юк. Анысы инде тамашачы җавап бирергә тиешле дип уйлыйм. Монда милләт яшәешен кеше гомер чагылдыра, югалган элемтәләр, өзелгән өметләр, эксперимент спектакльдә уйнаган артистлар өчен дә бу эш зур сынау. Ул менә нидәге тормышта бармы, менә камерага чыгасың, шуның каршында сөйлисең. Шуның каршында яшисең, уйныйсың. Гомумән теге менә мин камерада иркен тоталмыйм бит үземне. Анда да шундый ук сәхнә. «Ак калфагым төшердем кулдан» спектакленең премьерасы 7-8 апрель көннәрендә. Динә Хәсәметдинова, Марат Сәетгәрәев, Яңа Гасыр каналы.